Onun kim икәнен беләсем килә. Син аны Мәсих дип уйлыйсыңмы? Һәм бу диндар кеше Гайсаны төшке ашка чакырды. Ягез балалар, барыгыз бар, чыгыгыз. Бала чагага шаярырга гына булсын инде ул. Ул нишли монда? Белмим. Нәрсә эшли ул? Бу хатын-кызның кем икәнен, аның нинди языклы икәнен. Чынлап та пәйгамбәр булса белер иде. Аның кемлеген беләм, Шимон. Инде хәзер тыңла. Бурычка акча алган 2 кеше булган. Берсе 500 көмештән, икенчесе 50-не. Тик бурычларын түли алмаганга күрә, әҗәт аларны кичерә. Кайсысы аны ныграк яратырсың? Мин күбрәк кичерелгәнедер дип фараз кылам. Син хаклы. Күрәсең аны. Иңә килгәч аяк юарга су да бирмәдең. Ә ул күз яшьләре белән юды. Чәчләре белән сөртте. Син мине сәламләп үпмәдең дә. Ә ул бер үзлексез аякларымны үбә. Син минем башыма май сөртмәдең. Ә ул аякларыма исле май сөртте. Ни сәбәптән? Чөнки гынаксы күп иде, һәм алар кичерелде. Шуңа күрә аның мәхәббәте зур. Аз кичерелгән аз ярата да. Гынахларың кичерелде. Ышануың коткарды сине.